Габделхай Сабитов, туй бүләге. Үшінші кисәк. Ярга килеп чыккач та тәнендә бернинди толчыгу сизмәде Гөлүсә. Уйнады, көлде, яшел чирамгә ятып аунады. Шаян малайлар кебек, дус кызларының муйнына барып асылынды. Күл читеннән кычагы белән сусыл кузгалак, юа җыеп килде. Мөҗәһиткә дип кенә җыйган иде, турыдан-туры илтеп бирергә кыенсынды. Элек башкаларга ләште. Тик азактан гына кулында калган учмасын кырт кына аңа илтеп сынды. Мә, синде аша, зәңгелә каш, идел кич дип кап, тәнеңә сихәт булыр. Мөҗәһит шымырт чәчкәләре сындырып килеп, кузгалагың өчен дип, кулына биргәч, комачтай кызарды, сүзсез калды. Аннары тагын шашып шаярырга кереште. Егетләр кармак таякларын алып, утрауның икенче башына балык каптырырга киткәч, тагын тынып калды. Юк бар сылтау табып, үзе дә шул якка юнәлде. Куе таллар арасына качып, балыкчыларны күзәтте. Мөҗәһитнең калкавычы селкенсә, кимә буе җәен капса иде дип теләде. Башкаларга ширтсә көнләште. Я Рабби, Ходаем, төшеп калсын иде, изеп китсен иде, дип Ходайга ялварды. Аннары нәрсә булды соң әле аннары? Хәтфә келәмдә яшел аланга балан кулаклары, яшь имәннәр төбенә яшел палаткалар тезелде. Егетләр учак ягып, чиләк астылар. Уха янында Мөҗәһит гел үзе кайнашты. Бөтен тирә-якка тәмле исләр беркетеп, уха пешеп чыкты. Туа тумыштан аның кадәр тәмле аш ашаганы юк иде әле Гөлүсәнең. Аннан соң да булмады. Беренчесе, соңгысы шул булгандыр ахыры. Аннары әллә кайрада көн узып китте, кояш батты, әллә кайрада идел өстенә кичке эңгер-меңгер җәелеп, анда-санда йолдызлар кабынды. Карлыган яфраклары салып, чәй кайнаттылар. Чәй эчкәндә учак яны әкрен генә, шыпырт кына бушый башлады. Карыйсың, ашъяулык урынына җәелгән газета өстенә янәшә 2 кружка каплап куелган. Икенче караганда алар инде 4, аннары 6, 8 булган. Тик соңгы 2 кружка гына бер-берсеннән шактый читтә, учакның капма каршы 2 ягында капланды. Сүнеп киткән учакка чыбык-чабык ташлаштырып утырган Мөҗәһит кинәт кенә тымызык һаваны яңгыратып көлеп җибәрде. Кара син, җин урладым әллә бу кызларны, бөтен кеше парлы-парлы, без генә моңлы-зарлы икән бит Гөлүсә. Бар хуҗалыкны безгә сакларга калдырганнар, шайтаннар. Ярый әле сине дә берәрсе алып качмаган. Ничек ялгызым уздырыр идем бу кара төнне? Кара идеме соң ул төн? Юк, кара түгел иде. Зәңгәр дисәң, зәңгәр дә түгел. Ниндидер шәмәхә иде бугай. Куе шәмәхә күк йөзендә йолдызлар, йолдызлар. Күктә генә түгел, су төбендә дә, идел ярларында да бик хисап күп йолдызлар. Займище, Васильева утлары неп-нечкә алтын җепләр булып, утрауга кадәр сузылганнар. Бу җепләрнең очлары барысы да безнең учакка килеп тоташа түгелме соң Гөлүсә? Дип көлә егет. Бәхет бар икән бит безнең, кара нинди тыныштын. Чыннан да тын идеме соң бу төн? Юк, тын түгел иде. Ерактан ялгыз моторка тавышы ишетелә. Финтларын тыныч кына гөжелдәтеп, идел үзәгеннән пароходлар уза. Аларның инде сүнә язган вак-вак дулкыннары утрау ярларын килеп шәбәкли. Яр куагына бәйләп куелган кимә чылбыры чылтырап китә. Утрауның аргы башында тартар кычкыра. Тар, тар, тар. Мөҗәһит тагын көлә. Менә юнсез кыш ничек тар дип әйтә шундый киң дөньяны? Кыз дәшми. Һаман Мөҗәһитнең сөйләп торуын тели. Хәер ни теләгәнен үзе дә ачык кына белми ул, әмма егет авызыннан башка сүзләр көтә. Җен урлаган кызлар инде бер-бер артлы кайтып йокларга яттылар. Җеннәре дә шыпан-шыпан үз палаткаларына чумдылар. Инде ыфык читенә таң ялкыны кабынды. Ләкин Гөлүсә үзе көткән тылсымлы сүзләрне ишетмәде бүтәндә. Икенче көнне дә, бер айдан да, ел узгач та ишетә алмады.
Эй, ялкаулар, кузгалырга вакыт, ял көне дигәчтә, сыртыгызга кояш төшкән бит. Глүсә юка кызыл купальниктан гына кер үтүкләп азаплана. Валя әле һаман йоклый, Соня байтактан уянган булса да, торасы килми ята. Ул сыкланып, Глүсәнең килеш кыяфәтен күзәтә. Булай купальниктан гына булганда, гәүдәсенең зифалыгы тагы да күзгә ташлана икән. Ак мәрмәрдән уеп ясалгандай түгәрәк балтырлар, тулышып торган тыгыз беләкләр, чәчләре. Нинди соң синең бу чәчләрең? Үзләре кара, үзләре җирәнрәк тә кебек. Иретәле серен миңа да ди, Соня. Сарык юнудай бөтөркә чәчне җенем сими. Әнә шулай ире-ире дулкын булып торсын иде ул. Бигрәк матур. Баш түбәңнән алтын ташы ага диярсең. Яшертен генә зәгъфранга манып йөрисеңдер әле, кыбырсык. Әйдә алмашабыз. Миңа синеке кебек шем кара чәч ныгырак ошый. Тукта, сөйләштергән булып һаман сырт кыздырыргамы ни исәбең? Торыгыз дим, аяз күктән яңгыр яудырам хәзер. Глүсә Соняның ялангач тәненә салкын су беркеде. Аннары Валига һөҗүм итте. Тегеләр шыр-шу килеп сикерешеп тордылар. Стаканын алып, үз тәненә кыйдылар. Аннары койкага егып, шәрә аркасын чәбәкли башладылар. Тот аягын, Соня, тот, тибештерергә азаплана. Тибешмичә соң көрәйгән бит. Безнең якта кер ат күрсәләр, сырт өстенә йомырка ташларлык дип әйтәләр иде. Моныкында 3 йомырка тәгәрәтерлек тегеләй. Кашайда сыртын, ялыннан ләктер. Алар шулай шук малайлар кебек пар тузып шаярышып ятканда, ачык тәрәзәдән машина тавышы ишетелде. Әбәү җаным, биттек, беребезне алырга килгәннәр, кияү машинасы. Шуннан да тулай торак каршысына кызыл тасмага уралган, чәчәкләргә бизәлгән зәңгәр машина килеп туктаган иде. Эй, суанасы, төшәл монда, сүз бар сиңа. Мөҗәһит. Үзе генә дә түгел, бер иптәше белән. Машинадан чыктылар да, Глүсәне тәрәзәдән күреп кычкыралар. Кызларга җитә калды. Тагын көлешә-көлешә Глүсәне ирештерергә тотындылар. Әйтәм, бик сикерә, безгә әйтми генә кияүгә куйнына кермәкче икән. Эй, туяң белән үз туяң бергә буласымы әллә юкса? Нигә кызардың, кызарма, кара-кара, бурлаттай булды. Әллә чыннан да берәр хәл бар инде? Глүсә уттай янган йөзен иптәшләреннән яшерергә тырышып, тизрәк душ бүлмәсенә йөгерде. Таралган чәчләрен бераз рәткә салды. Өстенә халатын киде, аягына җиңел ак башмагын гына элеп түбәнгә төште. Кул кысып күрешкәннән соң, Мөҗәһит куен кесәсеннән кечкенә генә кәгазь алып Глүсәгә сузды. Чакыру билеты сиңа. Киләсе шимбәдә туйга рәхим ит. Беләсеңдер бит инде безнең тулай торакны. Шунда кызыл пычмакта. Рәхмәт инде. Рәхмәт онытмагач. Иске дусларны, сабакташ дусларны оныталармысың? Сабакташ дигән була тагын. Көне килеп җиткәнче белгәндә юк. Белерсең аларны, астыртын ут йөртәләр, дип көлә Мөҗәһитнең иптәше. Әле менә мин кияү егете булып та туй икәнен кичә генә белдем. Килен дә әйтмәдеме ни соң? Ну сине Тәнзилә. Тәнзилә? Глүсә сискәнеп машина ягына борылды. Әйе, ялгыш ишетмәгән икән. Артқы утыргычта баштан аяк ефәккә төренгән Тәнзилә утыра иде. Җырчы да, шагыйрә дә түгел, илаһи акыл иясе дә түгел. Глүсәләр белән бер үк бригадада эшли торган шул гап-гади Тәнзилә. Зәңгәр машина гөлләрен, чәчәкләрен тиеп, шатлык куаныч аңкытып китеп барды. Глүсә чакыру кәгазен кулына тоткан килеш ишек төбендә басып калды. Аның кылак төбендә тагын бер бызык пластинка әйләнергә кереште. Шаматар, шаматар, сиңа фатир, башкага шаматар. Глүсә кая барганын үзе дә байламыйча аягы атлаган юнәлешкә китеп барды. Тулай торактан ерак түгел, яңа салынган 9 катлы йорт. Бүген яңа йортка яңа хуҗалар күченә. Һәр ишек төбендә машина, машиналар тирәсендә халык кайнаша, меңләгән шатлык куанычның бергә җыелган чагы. Әнә яшь кенә бер ир кеше. Әллә бераз төшереп алган, әллә куанычтан башы әйләнгән. Подъезддан атылып чыкты да бар халык алдында хатынын кычып үпте. Карчыгыч мох сарае, син хур кызы, мин хур егете. Аннары бала арбасын күтәреп алды. Ә менә монысы хур баласы.
Әйдә, иңелек баланы кертик, төкле аягы белән, дип көлә хатыны. Икенче подъезд төбендә картлар, мәчесен кочаклаган ап-ак чәчле шибәр әби, юк тавышларын бар итеп, чукрак картының колагына кычкыра. Башта бусагадан мәчене кертергә кирәк. Мәчене дим, мәчене. Бәхеткә була ул, байлыкка була. Әтегеләре бөтенләй яшьләр, бер көтү иптәшләре белән җыелышып килгәннәр. Яңа өйләнешкән кешеләр ахыры. Бөтен мал-мөлкәтләре, бер чемодан, 2 тиенчек. Кирип китүләре булды, 5нче каттагы балконга иелеп чыгулары булды. Шунда ук шартлатып шампан ачтылар, аяк өсте килеш кояш белән чәкешеп эчтеләр. Шунда кинәт бызык пластинка шыгырдавын әллә кайдан ерактан яңгырап ишетелгән ягымлы аваз күмеп китте. Сез художник, сез иҗат кешесе, салкын таш стена гына буямыйсыз, кешеләрнең тормышын бизисез. Гөлүсә башын артка ташлап күккә карады. Күк йөзе шундый зәңгәр иде, шундый саф, шундый тирән иде. Берән-сәрән генә ием болытлар чалкан ятып ял итәләр иде. Дөнья гизеп, артык озак йөзеп, арыганнар иде ахыралар. Кинәт кенә Гөлүсәнең йөрәге җилкенеп куйды. Ул кояшта ишенеп, үзләре эшли торган яңа йортка йөгерде. Каравылчы картны эзләп табып, ишекне ачтырды. 3нче катка күтәрелеп, 12нче бүлмәгә керде. Көзге төс, көзге яфраклар. Гөлүсә тәрәзәне ачып җибәрде дә тагын күккә карады. Зәңгәр һава, берән-сәрән генә ак болытлар. Шулардыр ахыры, ул эзләп иза чиккән мәңгелек яшьлек төсләре, сафлык төсләре. Әйе, бөтен бүлмәдә язгы һава зәңгәрлеге. Башка һич нинди бизәкләр, һичбер парчалар кирәкми. Тик түшәмнән бер карыш чамасы түбәнрәк бордюр сызыгы кирәк булачак. Анысына бирә алсаң инде, анысына бер туктаусыз агылып, һаман үзгәреп тора торган шул ием болытларны. Нигә юк икән соң күңел хисләренең аерым төсләре? Моңы бар, дәрте бар, тирән сагышы бар. Хәтта тавышы, җырлары да бар кебек. Ә менә төсләре юк. Булса идалар. Манасы иде бүлмәне шул төсләргә, һәм алар шушында яшисе ул бәхетле кешегә Гөлүсәнең күңел сагышын һәрвакыт сөйләп торсыннар иде. Бары тик үзенә генә ишетелерлек итеп, әкрен, бик әкрен генә сөйләсеннәр иде. Җырласыннар иде.